Тугры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Яңа йортларга сыйфатлы җылу бирү шәһәрдә яңа насос станциясе эшли башлады. 21 гасырда үз сорауны ничек булдырырга шәһәрдәшләрнең сорауларына белгечләр ипотека көне ярминкәсендә җавап бирде. Ярминкәдә Гүзәл Шихапова булып кайтты. Серле оешма вәкилләре шәһәрдәшләрдә шик уята. ГЭС бистәсендә яшәүчеләр яхвә шаһитларына каршы чыкты. Телерадиокомпания бездә яңа җитәкче Зөфәр Дәүләтшин бүгеннән үз вазифаларына кереште. 11 еллык тарихы булган фестивальның җиңүчесе беренче тапкыр Чаллыдан Алтын Нишкәбил исеменә шәһәрдәшебез лаек булды. Чаллыда бүген яңа насос станциясе ачылды. Быел шәһәрдә энергияны саклау һәм җыеллык белән тәэмин итүдә әзерлекләр булдырмау, өзеклекләр булдырмау максатыннан шактый эш башкарылды. Беренче объект үзекләндерелде, кайберләре сафка басты. ПНС-9 яңа насос станциясын ачу тантанасында Татарстан премьер-министры Илдар Халиков катнашты. Ул әлеге объектның стратегик яктан мөһимлеген билгеләп үтте. Бу насос станциясе Россия һәм Татарстан президентлары тарафыннан куелган бурычны үтәргә мөмкинлек бирәчәк. Иң беренче чиратта тарифларны арттырмау турында сүз бара. Яңа йортлар һәм фатирларда җылы булачак дигән сүз. Станция рекордлы вакыт эчендә төзелде. Эшләр агымдагы елның 5 мартында башланган иде. Бүген инде ул тулы көченә эшли. Станция иң беренче чиратта 30 ел буе кулланылган ПНС-ЗЯП объектын файдалануны киметергә мөмкинлек бирәчәк. Ул Мәләкәс аръягы Кызылчаллы, ЗЯП, ГЭС һәм Сидоровка бистәләрен энергия һәм кайнар су белән тәэмин итәчәк. Бу станция безнең высокотехнологик станция дип әйтәбез инде. Монда яңа автоматика, bütün материаллар, bütün оборудованиелар безнең илнеке, Россия илнеке, трубалар, задвижкалар, арматурлар, бер генә наименование буенча, бер генә оборудование буенча безнең чит илнеке. Бу насослары үзләре. Банклар, торак йортларны төзүче оешмалар, фатир сатучылар, пенсия фонды, салым инспекциясы хезмәткәрләре. Барысы да бер бинага җыелды. КАМАЗ мәдәният йортында ипотека көне үтте. Шәһәрдәшләр ипотека базарына кагылышлы сорауларын турыдан-туры белгечләргә бирә алды. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Ярминкәгә көн дәвамында 1000-гә якын шәһәрдәшебез килеп консультация алды. Алар арасында яшьләр дә, өлкәннәр дә бар иде. Потому что монда бер җирдә, бер здание эчендә берничә банк застройщиклар күп җиргә барып йөрүсе юк. Менә шушындый оештыру бик әйбәт. Менә йорт алмакчы булган ипотекага, господдержка белән белешергә килдек. Награк моннан лучшырак инде күреп, белеп сорашып алырга. Әлеге чара шәһәрдә беренче тапкыр уздырыла. Соңгы вакытта күчемсез милек базарында сораулар күп туа ди оештыручылар. Еш кына мошенниклар ятмәсенә дә эләгәләр. Монда очракларны булдырмас өчен белгечләр фикеренә колак салу мөһим. В основном ипотечные кредиты или покупать жилье. Ипотекага кредит яки торак алу күбрәк яшьләрне һәм урта яшьтәгеләрне кызыксындыра. Алар көн дәвамында эштә, шуңа күрә банкларга, төзүче оешмаларга йөрергә вакытлары юк. Бу ярминкәдә барлык белгечләр дә җыелган. Кирәкле сорауларга алар җавап бирә ала. Ипотека торак алганда гаиләләрдә ана капиталын куллану һәм салым инспекциясеннән билгеле бер сумманы яңадан кайтару буенча да сораулар еш туа. Нужно федеральному закону четко следовать. Федераль закон нигезендә эшләргә кирәк. Әгәр дә барлык таләпләр үтәлә икән, сораулар булмаячак. Фатирны сатканда да, яңа торак сатып алганда да игътибарлы булырга кирәк. Бу очракта ана капиталы белән дә проблемалар булмаячак. Сораулар туса мәгълүматларны дәүләт учреждениеләренең рәсми сайтлары аша тикшерергә мөмкин. Тәүлек дәвамында кайнар элемтә телефоннары эшли. Монда ярминкәләрне киләчәктә тагын уздырырга ниятлиләр. Бирдә катнашкан оешмалар да бу фикерне хуплаган. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Чаллы коткаручылары чактан гына батмый калган балыкчыны судан тартып чыгарды. Әлеге хәл Минзәлә районы Мәлкән авылында була. Кече суднылар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре рейд вакытында 40 яшьлек ир-атның гомерен саклап калды. Лед, где сток воды. Су агымы көчле булган камышлы урыннарда боз чыдам түгел. Ир-ат тирәнлеге 1 метр булган сулыкта боз астына төшкән. Аны тиз арада тартып чыгардык, туңып өлгермәгән иде.
Бу ялларда Лоиш районында Йордан 5 шақырым ераклыкта 9 балыкчы буз астына төшеп китә. Шылтырату буенча урынга коткаручылар китә. Балыкчыларны гомерен саклап калалар. Шул районда тагын 2 балыкчы созлыкта йөрүче техникада буз астына китә. Аларны да коткаралар. Хәзер барлык зыян күрүчеләр 1000 сум күләмендә штраф түләргә тиеш булачак. Әлеге җәза калынлыгы 7 сантиметрдан ким булган бузга чыгучыларның барысына да яный. Юл һәлакәтендә 2 кешенең гомере өзелде. Мәскәү һәм халыклар дуслыгы киселешендә Volkswagen Touareg һәм ВАЗ-21-12 автомобильләре бәрелешә. Кичке 10 тирәсендә чит ил машинасы Биляев урамына таба юнәлә. Светофорның кызыл утына туктамый, зур тизлек белән Lada автомобиленә килеп бәрелә. 31 яшьлек чит ил машинасы руле артында утыручыны куркынычсызлык мендәрләре саклап кала. Lada машинасы йөртүчесе һәм янындагы пассажир куркынычсызлык кайышларын эләктермәгән була. Алынган җәрәхәтләрдән алар ашыгыч медицина күрсәтү хастаханәсендә вафат булды. Олан коттеджлар поселогы янында йорт салучылар үзләрен тузакка эләккәндәй хис итә. Унга якын участокны беркемгә берни әйтмәстән койма белән бүлеп куйганнар. Хәзер өйләренә кайту өчен аларга Орбита бакчачылык ширкәте аша озын юл үтәргә туры килә. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Дали Шейхаттаров Алан коттеджлар поселогына кіру юлында соқшы булып эшли, әмма бүген ул үзен җирлек җитәкчелеге тарафыннан зыян күрүче дип исәпли. Туганы янында кеше шилнәдә кунакта булганнан соң, аны кайтуына койма каршы алган. Керә алмадым, өйгә хатын белән сөйләштек тә, мин монда эшкә килдем. Хатын өйдә, ул чыгамый, мин анда керә алмыйм пока. Безнең бүтән яшәр җир юк. Без шул квартираны сатып, монда йорт төзегән идек. Хатыны Гөлнур Шейхаттарова да аптырашта. Бөтен җир койма белән әйләндереп алынган. Проект нигезендә бу йортлар өчен юлы булган урам каралган. Тик ул йортның икенче ягында. Тик анда юлның бер нәрсәсе дә юк әле. Һәр вакыт минем давление, монда скорый да килә алмый. Пожар булган чиракта да безгә пожарный машина якын килә алмады мунчага. Шуның аркасында безнең мунчаның күп өлеше янды. Койма куюның сәбәбе Алан коттеджлар поселогында яшәүчеләрнең төзелеш коралларын һәм материалларын урлау турында күп санлы шикаятләре. Тик Шейхаттаровлар башка фикердә. Изначально надо было к нам обратиться. Изначально надо было сказать, откуда мы знаем, нам сказали, дорога есть, свет проведете. Мы верим, люди мы верующие. Вас неправильно информировали. Риэлторлар пенсионерларга Аланга караган юлдан файдаланырга мөмкинлек биргән. Алар шулай ук электр, газ, суны кулланганнар. Алдавыч кармакка шулай берничә кеше капкан. Тик җирлек җитәкчелеге дә ресурсларны алырга рөхсәт итмәү турында алдан кисәтмәгән. У нас средства вносили наши застройщики. Ресурслар булдыру өчен коттеджлар поселогында яшәүчеләр үзләре түләде. Без бу 10 участокка да акча түләргә тәкъдим иткән идек. Тик алар каршы килде, чөнки финанслары юк. Яңа ел кайчан төзелер һәм тузакка капкан кешеләргә үз йортларына ничек кайтырга, әлеге сорауларга җавап юк. Без бу проблеманы алга таба да күзәтеп барачакбыз. Лесенханова, Рима Алексеева, яңалыклар. Серле оешма вәкилләре шәһәрдәшләрдә шик уята. ГЭС бистәсендә яшәүчеләр яхвә шаһитларына каршы чыкты. Телерадиокомпания бездә яңа җитәкче Зөфәр Дәүләтшин бүгеннән үз вазифаларына кереште. 11 еллык тарихы булган фестивальның җиңүчесе беренче тапкыр Чаллыдан Алтын Нишкәбил исеменә шәһәрдәшебез лаек булды. Магазин «Иголочка». Все для шитья и рукоделия. В огромном ассортименте. Вышивка, пряжа, товары для творчества, художественные материалы, ткани и швейная фурнитура европейских производителей. Проспект Мира, торговый центр «Бум» и поселок ГЭС, рынок «Чайка». Ярмарочный клуб представляет праздничная выставка белорусских товаров на площади УДК КамАЗ с 24 по 30 ноября. Натуральные колбасы, вкуснейшие конфеты, посуда, обувь и одежда, текстиль и трикотаж. Новогодние корпоративы в ресторане «Сказка Востока». Весь вечер с вами любимые герои из «Кавказской пленницы». Меню от 1000 рублей. 36 58 58. Зима все ближе. Нужна шубка или шапка? Только в КДК КамАЗ выставка-продажа изобилия меха. С 29 ноября по 7 декабря. Изысканные модели всего от 9900 рублей. Безлимитный 4G интернет, безлимитные звонки внутри сети, безлимитные СМС, 3 безлимита за 3 рубля в день. Переверни свое представление о ценах на мобильную связь. Подключи в салонах «Летай мобильная связь» и ТАТ-Телеком. 843 72. Акция действует до 15 декабря.
Золото – главная мироценность уже много веков. Золотым называют что-то действительно значимое и выгодное. Поэтому максимальная скидка в корпорации Центра и Селдом называется «Золотая скидка». Минус 40% на всю бытовую электронику и мебель с 25 ноября по 7 декабря. Тур эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Дистәдән орты шәһәрдәшебез Яхвә шаһитларына каршы чыкты. Гыз бистәсендә яшәүчеләр дини оешма вәкилләреннән зыян күргәнебез юк, әмма алар көн саен җыела торган бинага беркемне дә кертмиләр ди. Эш көннәрендә Яхвә шаһитлары берән-сәрән генә күренсәләр, юлларда бирегә 100дән артык кеше җыела. Әмма барлык очрашулар да ябык ишекләр артында уза. Нәкъ менә әлеге факт шәһәрдәшләрне шиккә сала да инде. Яхвә шаһитлары гыз бистәсенә ияләште ди шәһәрдәшләр. Алар 6-10 адресы буенча урнашкан бинага һәр кич саен диярлек җыела. Бинада бернинди белдерү кәгазе дә юк, шул серлелек якында яшәүчеләрнең күңеленә шомсала да инде. Өстәвенә якында гына 2 мәктәп һәм 1 балалар бакчасы урнашкан. Здесь неизвестно, что... Бирдә нинди оешма икәне билгесез, бернинди мәгълүмат та юк. Монда нәрсә белән шөгыльләнүләрен дә белмибез. Бәлки безнең янда гына террорчылар җыеладыр. Дети ходят одни. Балалар үзләре генә мәктәпкә йөри, кайберәүләр каршы ала, кайберәүләр ата-аналар эштә була. Алар балаларын үзләре генә чыгарып җибәрергә мәҗбүр. Тиешле урынга барып җитәрме балалар билгесез. Булай куркып утырганчы биредә киресенчә балалар өчен берәр нәрсә оештырсыннар иде. Секта вәкилләре тыныч диләр, биредә яшәүчеләр кайчакта фатирлар буйлап йөреп, дини китаплар таратып йөриләр. 6-10 адресы буенча урнашкан бинага беркемне дә кертмиләр. Җәмәгатьчелек советы рәисе комплексны Яңа ел бәйрәмнәренә бизәү эшләре белән шөгыльләнә. 6-10 бинасының хуҗасын да ачыклап булмый ди. Какие-то вывески, допустим, к Новому году. Яңа елга бизәү эшләре алып барырга кирәк, ә мин бина хуҗаларын таба алмыйм. Барлык оешмаларда директор, мөдир бар, берәрсенә булса да мөрәҗәгать итеп документлар калдырырга, шалтыратырга мөмкин. Ә монда кем белән сөйләшергә? Биредә яшәүчеләр прокуратурага хат язган, хәзер алар тикшерү уздыра. Шәһәрдәшләр бүгенге тыныч булмаган заманада якын тирәдә урнашкан биналарда нәрсә белән шөгыльләнүләрен белеп туру кирәк ди. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Телерадиокомпания бездә яңа җитәкче. Бүгеннән аны Зөфәр Дәүләтшин җитәкләячәк. Бүген Татмедиа генераль директоры Фәрит Шаһиәхмәтов аны коллективка тәкъдим итте. Дүшәмбе иртәсе телерадиокомпания өчен зур үзгәрештән башланды. Бездә яна җитәкче алышында. Хәзер компания белән Зөфәр Дәүләтшин идарә итәчәк. Ул Казаннан 1972 елга белгечлеге буенча журналист. Төрле вазифаларда эшләгән, 2009 елдан бирле Татарстан Яңа гасыр каналында парламент хәбәрчесе, Черное озеро документаль фильмы продюсеры. Хәзер Зөфәр Вахитович алдына башка төрле бурычлар куела. Настрой, понятно, боевой, иначе бы просто не приехал. Максатлар зур. Татмедиа җитәкчелеге телерадиокомпанияны флагман дип атады. Димәк, ул иң алда барырга тиеш. Әлегә чаллы турында сүз бара. Киләчәктә уфуклар тагын да киңәерергә мөмкин. Дөрес, компания ышанычлы курс белән алга барсын өчен команданың бердәм булуы кирәк. Коллектив ныклы, традициялар бар, техникта минителеш яхшы. Татмедиа җитәкчелеге шундый фикердә. Бүгенге көндә тапшырулар 2 каналда эфирга чыга. Телекомпания шәһәрдәге барлык кабель шелтәтләргә дә керде. Бүгенге икътисади һәм сәяси шактый катлаулы чорда әлеге байлыкны нәтиҗәле куллану кирәк. Большая история у самого телеканала, более 20 лет. Телеканал 20 елдан артык бай тарихка ия, ныклы коллектив бар. Рус һәм татар телләрендә эфирга чыгучы яңалыклар иң дөресе халык яратып карый торганы булырга тиеш. Сыйфатлы продукт ясап чыгару һәм аны бәяли белү кирәк. Алга таба үсеш нәкъ менә шуларга бәйле. Ярты елга якын компания белән Марина Коновалова идарә итте. Фәрит Шаһиәхмәтов аның хезмәтен югары бәяләп рәхмәт белдерде. Марина Александровна җитәкчелегендә компаниядә эчтәлек, техник бизәлеш ягыннан шактый үзгәрешләр булды. Иң мөһим уңышыбыз Татмедиа агентлыгы беренче тапкыр оештырган легендар брендлар бәйгесендә җиңү. Есть другие региональные телекомпании, которые тоже достойно были представлены. Бәйгедә үзләрен яхшы тәкъдим итүче башка телевидениеләр дә бар иде. Чаллы ТВ өчен бу бик мөһим дип уйлыйм, чөнки бик катлаулы этап үтә. Бу яңа юлга ачыш. Күңел радиостанциясе инде регионнарда сөйли. Бу җиңүдә Чаллыда яшәүче һәркемнең өлеше бар. Яңа җитәкче коллектив белән танышкан арада хезмәткәрләр Татмедиа генераль директорына үзләрен борчыган сорауларын да ирештерде. Сүз нигездә алдагы үсеш турында. Шулай ук каналда татар телендә эфирга чыгучы тапшыруларның язмышы да борчый. Моңа Фәрит Шаһиәхмәтовның җавабы бер: алар һичшиксез булырга тиеш. Надо участвовать, заявляться, то есть, скажем, расписать концепцию программы, там, да, сколько их будет программ, о чем они будут. И заявиться, то есть грантов на самом деле очень много.
Кунаклар көңіл шенігіне айрым тукталды. Бүгін шәһәр радиосы негізінде республика радиосы формулаша. Көңіл хәзір Мамадыш, Саба, Биектау районларында да сөйле. Ең зор мақсат радионы FM кеңліклеріне шығару. Татмиде жетекшісі bu ish bilan шәхсән өзі шөгыльләнәчәген әйтте. Лесенханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Алтын ишке бел исеменә шәһәрдәшебез Дилүзә Хәбиева лайык булды. Ягымлы әни, үрнә хатын, талантлы шәхес диләр аның турында якыннары. Матурлык һәм ана булу бәхетен гәүдәләндергән фестиваль республикада менә инде 11нче ел үткәрелә. Шушы вакыт эчендә беренче тапкыр җиңүче Чаллы шәһәреннән. Финалга Татарстанның 10 район һәм шәһәрләреннән 12 әни үткән иде. Фестивальнең иң истәлекле мизгелләре киләсе сюжетта. Лана Шрифовна, беренче урын минеке. Минеке беренче урын. Дилүзә әле һаман да җиңүенә ышанып җитә алмый. Минем генә җиңүем түгел, бөтен шәһәрнеке ди ул. Финал номерын әзерләгәндә аңа Болгар бию театры оркестры, Земляничка балалар театрында ярдәмгә килә. Шул кадәрле зур күп кеше синең җиңүеңә ышанса, барсы да була дип уйлыйм. Һәм ул булдыра да республикада иң дәрәҗәле бәйгеләрнең берсе Нишкәбилдә катнашу аның күптәнге хыялы була. Ул конкурсның эштәлеге бик матур. Ул әниләр турында, гаилә турында, мәхәббәт турында, гаиләнең гореф-гадәтләре турында. Фестивальдә ул һәм аның гаиләсе никадәр бердәм нык икәнлекләрен дәлиллиләр. Финал номеры тамаша залында утыручыларны еларга мәҗбүр итә. Номерның асылы Дилүзәнең мәрхүмәтисе белән бәйле. Ул кызына үз милләтенә хезмәт итүне васият итеп калдыра. Кыз васиятны үти. Аны үз балаларына да нәзер итеп әйтә. Сезгә үргә менәсе, гыйлем сабак аласы. Мәгърифәткә юлың ак булсын. Татар баласы. Бөек сәфәр алдыннан бер киңәшем үзеңә. Балакаем, кояш бул милләтебез йөзенә. Минем әтинең бер хыялы бар иде. Безне дүртебезне бер сәхнәдә күрергә. Әмма дә ләкин ул хыял аның тормышка аша алмады. Үз күзләре белән күрә алмаса да, әтиләренең хыялы чынга ашты. Туганнар бер сәхнәгә чыкты. Әлеге фестиваль күңелемдә бары тик рәхәт хатирәләр генә калдырачак ди Дилүзә. Соңгы минутка кадәр кем җиңәчәге сер итеп сакланды. Һәм менә иң куанычлы мизгелләр. Диплом первой степени Алтын Нишкәбил награждается Дилүзә Хәбиева. Ваши аплодисменты! Ювелирное украшение победительницы от бутика «Роза мира». Восточный серебряный гарнитур с прямоугольными авантюринами. Уже не надо никаких подарков. Они просто счастливы. Фәрида Собирҗанова, Алексей Иванов, яңалыклар. Һәм тагын бер җиңү турында КамАЗ-мастер узышчылары Россия чемпионнары. Пилот Антон Шибалов, штурман Андрей Макеев һәм механик Игорь Леонов автомобиль спорты тармагында әлеге мактаулы исемгә лаек булды. Россия автомобиль федерациясе тарафыннан ел саен үткәрелүче бу чара Мәскәүдә булды. Анда иң яхшы узышчыларны, тренерларны бүләкләделәр. Моннан тыш КамАЗ-мастер тутыркылык һәм усталык өчен номинациясендә дә призга ия булды. Аны команда җитәкчесе Владимир Чагинга Россия композиторы Виктор Дробыш тапшырды. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Исән-имин булыгыз.